тиздән беренче тапкыр Беренче Бөтенроссия төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең съезды узачак. Бүгенге җыелуыбыз сезгә шул хакта мәгълүмат җиткерү. Безнең бүген пресс-конференциядә Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров һәм тарих фәннәре докторы Дамир Мәүләвиевич Исхаков. Төп оештыручылар алар. Данис Фәнис сүз сезгә. Чыннан да төп оештыручы без, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты. Менә инде мәгълүм булганча, безнең мартның 24-се һәм 25-е беренче тапкыр съезд дәрәҗәсендә уздырыла торган Бөтенроссия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр съезды узачак. Без бу чарага безнең илебезнең 33 төбәгеннән һәм Казахстан да өстәлә әле 250 делегат катнашуы көтелә. Чөнки менә саны арта бара, теләк белдерүчеләре арта бара. Шуңа күрә менә бу сезнең пресс-релизда күрсәтелгән санны үзгәртүегезне сорар идем. 250 делегат 33 төбәгеннән һәм Казахстаннан. Безнең, әлбәттә, иң зур делегация безнең ут күршесе Башкортстан Республикасыннан, анда 30 вәкил катнаша квота нигезендә. Һәм килүчеләр арасыннан иң ерак төбәкләр, ул безнең Иркутск, Красноярск, Новосибирск, Омск, Әстерхан өлкәләре һәм инде әйтүемчә Казахстан өлкәләре дә. Шушы без кыскача гына программа турында әйткән вакытта, безнең 24-25 төп эш көннәре, 24 көнне килүчеләрне Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты бинасында теркибез. Шуннан соң программа нигезендә без Казан милли мәдәният үзәгендә безнең шушы съездның да, шушы хәрәкәтнең дә бик үзенчәлеге булган татар төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең шушы иҗат җимешләре булган китаплар күргәзмәсе, тарихка бәйле китаплар күргәзмәсен күрсәтәчәкбез. Ул бүгенге көндә бик тә саллы һәм көчле база. Бүгенге көндә ул 900 дән артык китап. Инде бу хезмәтләр бастырылды. Нәрсәсе белән үзенчәлекле? Әгәр дә без башка вакытларны шушы профессиональ рәвештә бу эш белән шөгыльләнүчеләрне барлаган булсак, ә хәзер инде бик күп төбәкләрдә безнең, менә сан үзенекен күрсәтә, 33 төбәк һәм Татарстан районнарыннан ук шулай ук үзләренең төбәкләрен, татар авылларын өйрәнүчеләрне барлыйбыз, берләштерәбез һәм шуның нигезендә аларның менә шушы хезмәтләре, китаплары шушы күргәзмәдә чагылыш табачак. Шулай ук без бу көнне түгәрәк өстәл, әлбәттә, Бөтендөнья татар конгрессы шушы съездны уздырган вакытта бу өлкәдә дә үзләренең эшчәнлеген алып бара торган Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институты белән бергә, шулай ук Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты, археология институтлары белән, димәк, шушы Татарстан Республикасының Фәннәр академиясе структураларына караган шушы институтлар белән бергәлектә уздыра, алар белән шушы галимнәр белән бергәлектә түгәрәк өстәл оештырабыз беренче көнне. Һәм инде кичтән безнең шушы тарихка бәйле чара булгачтын, бик саллы гына, әле Дамир, Дамир Мәүләвич аерым тукталып узар ул китап турында, дөнья тарихында Алтын ул Урда, Золотая Орда в мировой истории китабының тәкъдим итү кичәсен тәкъдим итәчәкбез. Шулай ук бүгенге көндә әле менә шушы съезд дәрәҗәсендә бу китапны тәкъдим итү кичәсе, ул безнең шушы саллы хезмәтнең татар халкында үзенең эз калдыруы турында әйтәчәк. Безнең шулай ук 25 нче март көнне менә шушы пленар утырыш. Пленар утырышның төп максаты безнең бөтен татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыятен төзү. Димәк, менә шушы съезд, менә шушы җәмгыятьне оештыру корылтае өчен дә, димәк, эшләнә. Чөнки шушы үзәк җәмгыять анарсын юстиция министрлыгында теркәлгәннән соң, без төбәкләрдә бүгенге көндә менә шушы утыздан артык алар, кырыкка якын безнең шушы төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыятенең филиаллары эшләп киләчәк. Аларга да инде рәсми рәвештә эшләргә мөмкинчелек булачак шул нигездән. Безнең әле менә аның методик нигезләре, фәнни нигезләре турында Нәмир Мәүләвиевич әле сөйләп узыр. Шулай ук безнең ул көнне без инде белгәнегезчә Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институты безнең хәзер яңа бинада. Монда килгән шушы делегатларны бер өлеше белән без шушы бина белән таныштырып, анда чыккан хезмәт, нәшер ителгән хезмәтләр белән таныштырачакбыз һәм андагы галимнәр белән шулай ук фикер алышачакбыз. Чөнки бүгенге көндә безнең методик асбап инде әзер шушы төбәк тарихын өйрәнүчеләр өчен һәм теләк белдерүчеләр өчен. Ләкин менә шушы методик әсбапны безнең менә төп эшләүчесе безнең Бөтендөнья татар конгрессының бюро әгъзасы, тарих фәннәре докторы Дамир Ләвилевич Исхаков һәм шулай ук институт галимнәре белән бергә анда очрашу узачак. Һәм безнең кичтән инде, әлбәттә, тарихчы ул безнең һәрвакыт мәдәният белән бергә, мәдәнияткә дә якын булырга тиеш. Һәм шул исәптән безнең менә шушы ерак регионнардан Килүчеләр өчен без инде Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Әремсе спектаклен дә күрсәтәчәкбез. Һәм 26 март көнне безнең инде китү көне. Шуңа күрә менә үземнең шушы сүземне дәвам итеп, аның менә шушы фәнни методологик нигезен һәм резолюциягә кертәчәк тәкъдимнәрне һәм шушы саллы гына хәрәкәтнең бу нигезен әле минем сүзне Дамир Валерьевич Исхаков сезгә дә бирәсе килә. Җәмәгать, бу төбәк тарихын өйрәнүчеләрне русча краевед дип атала инде, татар сүзләргә әлегә юк. Төбәкче дигән бер термин тәкъдим иткәннәре бар. Уйлап чыгарыбыз. Җиңелрәк булсын өчен. Оештыру бик җиңел булмады. Чөнки алар йөзләрчә кешеләр, төрле урыннарда яшиләр. Без аларны оештырганчы үткәрергә туры килде башта берничә зур форум. Менә ундүртенче елны башта үтте Башкортстанда бер очрашу төбәк тарихнанучыларның. Аннан соң унбишенче елны Казанда булды. Аннан соң уналтынчы елда тагы бер тапкыр Казанда җыйдык халыкны. Шул ук елның көзендә Уфада тагы бер тапкыр җыйдык. Ягъни бездә моңарчы күп кенә җыеннар булды һәм без шул җыеннар вакытында тикшердек шушы төбәк тарих өйрәнүчеләрнең алга таба эшләү программасын һәм киләчәк устав материалларын да тикшердек. Инде нигезләмә, устав бар безнең проект буларак. Аны без хәтта китапта итеп чыгардык та. Һәм берникадәр дәрәҗәдә хәзер без теге формага керде дисәк дөрес булыр. Шуның белән беррәттән без алып бардык башка эшләрне дә. Сез беләсез инде, Русия төбәкләрендә гел эшли торган аерым фәнни конференцияләр бар. Ул фәнни практика дип атала. Ул, мәсәлән, Себердә Искер җыены булганда анда гел фәнни конференция була. Шундый әйберләр Ульяновскида, Саратовта да бар, Самара өлкәсендә дә бар. Һәм аннан соң менә Татарстан эчендә андый фәнни практик конференцияләр төбәк тарихлар гел булып тора. Әле генә шушы көннәрдә генә кайттык. Безнең Аксубай Аксубай районында Татар Майнысы, Түбән Татар Майнысы авылында шундый очрашу булды. Ягъни безнең төбәк тарихчылар алар үзләренә күрә бер тирәдә әйләнеп торалар гел. Һәм шуңа күрә без уйлыйбыз инде, хәзер шушы шәхесләр алар Россиянең төбәкләрендә дә аерым-аерым җыелып, җыелышлар үткәреп оештылар. Теге татар әзрәк булган урында ул төбәк тарихчылары клуб кыяфәтендә, кайбер урында зуррак оешмалар оешты. Һәм менә без инде уйлыйбыз шушы 24-25 көнне җыеп аларны бер бердәм оешма төзергә. Ну, ике төрле исем бар, бөтен татар я гомумтатар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте. Бу татар конгрессы каршында эшләүче җәмгыять булачак, әмма аерым регистрация үтәргә тиеш була, юридик яктан беркетелгән. Мин уйлыйм, ул берникадәр дәрәҗәдә аякка басканнан соң, бәлки, бик әһәмиятле бер органга әйләнергә мөмкин, чөнки бу төбәктә төбәк тарихын язучылар урыннарда шактый йогынтылы шәхесләр һәм халык белән бик якын аралашалар, милли аңга, аны формалаштыруга нык йогынты ясыйлар. Чөнки ул теге төптән үк язылган тарихлар, алар халыкка бик тиз барып җитәләр. Менә без Рәшит әфәнде белән барып кайткан идек күптән түгел Алабуга ягындагы бер авылга. Менделеевск районының Бәзәкә авылына. Бәзәкә авылына. Әйе, анда мин карап тордым, краевед хезмәте чыкканнан соң, анда халык шул хезмәтне ябырылып алды. Мин карап торган вакытта кешеләр алдылар бишәр, алтышар нөсхә. Берсе әйтә, мин монда туганга җибәрәм, мин мондагы туганга җибәрәм. Аның бик җепләре бик еракка сузыла ул әйберләрнең. Шуңа күрә бу әһәмиятле. Шушы менә җәмгыятьне оештыру белән беррәттән без уйладык, бәлки бер журнал чыгара башларга. Аның исеме Туган җир. Русча исеме Родной край дигән, ул ике телдә булачак. Һәм аның беренче пробный экземпляры шушы корылтайга хәзерләнде. Ул әле язылган анда еллык дип, ежегодник, чөнки аның өчен тотрыклы финанс булырга тиеш журналны чыгару өчен, әмма без шуны чыгарып карыйбыз. Алга таба исән булсак, бәлки шуны әйләнешкә кертеп тә булыр. Безнең фикер буенча, алга таба бу журналда булырга тиеш башка төбәк тарихы буенча материаллардан тыш, шушы авылларда яшәгән уңышлы бизнесменнар турында язмалар да.